إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Галамнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау, мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның тугры пәйгамбәре, шәриф булган кулы, хак илчеседер. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына үзенең салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез" диде. Икенче аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән җиргә күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен үзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең тормышында бәхетле булуы һәм бу дөньяда уңышлы булуның нигезе аның, ягъни кешенең Аллаһ куйган шикләрендә, шул шикләрдән чыгу-чыкмавына әйләнеп кайта. Аллаһның кушкан әмерләрен башкару, үзенең нәфесен Аллаһка буйсынуда саклау тиешле. Һәм кем Аллаһны хәтереннән чыгармаса, аны Аллаһ саклар. Кем Аллаһка тәкъвалы булса, Аллаһ аны яклар. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһны сакла, ягъни аны хәтереңдә тот, аны онытма, ул да сине саклар" дип әйтелә. Һәм бу хадис сахих хадис, Сунан Тирмизи җыентыгында килә. Галимнәр бу хадисны аңлатканда Аллаһны ничек итеп сакларга була? Ничек аны саклау дигәч, Аллаһның куйган шикләрен сакла. Аллаһның куйган хакларын сакла, аның әмерләрен үтә, аның харам кылган тыюларыннан саклан, ерак бул дигән сүз. Әйе, Аллаһның шикләрен сакла, ул әмерләрдән чыкма, арттырма, шөбһәле, шикле эшләргә кермә, харамга якынлашма. Һәм Аллаһ кешелеккә куйган шикләр, кысалар эчендә булып кал. Һәм Аллаһ Раббыбыз менә шушы эшне Коръәндә мактап искә ала. Каф сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Allah subhanahu wa ta'ala әйтә, бу, ягъни җәннәт, һәрбер Аллаһка мөрәҗәгать итүчегә, саклаучыга вәгъдә ителде. Алар рәхимле Аллаһтан аны күрмичә дә курыктылар һәм Аллаһка юнәлгән йөрәкләре белән килделәр дип әйтә. Һәм тафсир галимнәре ушбу аятта хафиз дигән сүзнең мәгънәсенә килгәндә, ягъни саклаучы, аны Аллаһ шикләрен саклаучы, гөнаһларны онытмыйча тәүбә кылучы дип аңлаттылар. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ әмерләре арасында сакланырга иң олуг гамәл булган, иң лаеклы гамәл булган, ул әлбәттә намаздыр. Намаз диннең асылы, шәһадәттән соң иң зур булган ислам нигезләренең иң зурысы. Ислам кәлимәләренең, ислам баганаларының иң зурысы. Аллаһ Коръәндә намазны безгә сакларга әмер итә. Бакара сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Хафизу алас-салавати вас-салатил-вуста ва куму лиллаһи қанитин." Намазларыгызны һәм алар арасында айыруча урта намазны саклагыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Ягъни 5 вакыт намазыгызны һәм алар арасында айыруча икенде намазын саклагыз дип әйтә. Вакыты керү белән башкарыгыз, намазларны укымыйча, аларны югалта күрмәгез дип әйтә Раббыбыз. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә намазны саклаучыларны мактап искә ала. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина хум ала салатихим хафизун." Һәм намазларны саклаучыларга, намазны саклаучыларга җәннәттә ихтирамлык күрсәтелер дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әгәр дә кемне дә булса мактаса, кемне дә булса бөекләсә, ул аңа үзенең нигъмәтләрен насыйп итә. Һәм шул исәптән җәннәт нигъмәтен бирәчәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: 5 вакыт намаз, аларны Аллаһ кешегә фарыз кылды. Кем ул намазларны башкарса, аларның тиешле хакларын үтәп җитди караса, Аллаһ шул кешене җәннәткә кертә. Һәм шул кешене җәннәткә кертергә вәгъдә итә дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенче бер хадистә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем намазларын сакласа, аңа кыямәт көнендә намазлары нур булыр, дәлил булыр һәм кутулу булыр" дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм Аллаһ илчесе шулай ук намаздан тыш тагын бер әйберне безгә сакларга әмер итә, шуның турында хәбәр итә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Тәһарәтне мөмин генә саклый" дип әйтте. Тәһарәтне мөмин генә саклый. Һәм инде күп кенә кеше бу сүзләрне хаталы аңларга мөмкин. Юк, җәмәгать, түзеп, тәһарәтен көчләп түзеп йөрүче кеше түгел, тәһарәтен бузмыйча йөреп, түзә, бәдрәфкә бармыйча йөргән кеше түгел, кайчан гына булса да ул тәһарәт халәтендә. Тәһарәте бузылса, аны шундук яңарта, тәһарәтсез йөрергә яратмый. Йокыдан торса тәһарәтләнә, дөнья эшләре белән йөргәндә тәһарәтләнә, ашаганда, гаиләсе белән булганда тәһарәтле, хәтта йокларга ятканда да ул тәһарәт алып ята. Һәм мин инде әлбәттә аның гыйбадат кылганда тәһарәт алуын искәдә алып тормыйм. Аны тәһарәтсез Аллаһ субханаһу ва тааля намазларны кабул итми. Һәм менә бу кешене Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөмин сүзе белән мактап әйтте. Нәрсә ди? Мөмин генә тәһарәтне саклый ди. Тәһарәтле булуда һәр вакыт тырыша дип әйтә. Һәбез һәммәбездә шул Пәйгамбәрбезнең мактауына умтылырга тиешбез һәм шуңа лаеклы булырга, ашагырга тиешбез. Шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля безгә тагын да кайсы бер эшләрне сакларга куша.
Аллаһ субханаһу ва тааля безгә әйтелгән, бирелгән антларны үтәргә куша. Антларыбызны сакларга куша. Русча әйткәндә клятвы, который дал человек, он обязан их сохранять һәм бозмаска тиеш. Аллаһ субханаһу ва тааля Маида сүрәсендә әйтә: "Вахфазу әйманакум", бирелгән антларыгызны саклагыз ди. Бозмагыз ди, үтәгез дип әйтә. Һәм әйттегез икән, үтәргә тиешсез, башкарырга тиешсез. Ләкин кызганыч, бүгенге көндә күп кенә кеше Аллаһ исеме белән ант итеп тә шул антны бозудан ширканмыйлар. Хәтта ул антларны чүпкә саныйлар. Бит ялган ант кешене җәһәннәмгә батырырга мөмкин, кешене җәһәннәмгә төшерергә мөмкин. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Зур гынахлар, үлем гынахлары, кабаир" дип атады. Алар дүртәүдер ди. Аллаһка тиңдәш китерү, ата-анаңны рәнҗетү, кешене үтерү һәм батыручы ант дип атай. Батыручы ант, әл-яминул гамус, батыручы ант. Һәм галимнәр әлбәттә бу сүзне аңлаттылар. Нәрсә соң ул батыручы ант? Ягъни ялган рәвештә әйтелгән ант, кеше хакына кирип, кешене рәнҗетә торган, кешегә зулымлык китерә торган ант, әгәр дә кеше шуны әйтсә, ул анты аны җәһәннәмгә батырачак. Җәһәннәмгә кертми генә түгел, җәһәннәмгә батыра. Һәм шуңа күрә Аллаһ һәммәбезне дә ялган антлардан сакласа иде, бу гынахтан безне ерак кылса иде. Һәм сакларга әмер ителгән эшләрнең берсе Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә килгән. Аллаһ илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһтан хакыйкый уялу белән уялу, ул башыңны һәм баш ишеңдәге һәр нәрсәне саклау. Һәм ишеңне, корсагыңны һәм корсагыңа тоташкан һәр әгъзаны саклау", дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни Аллаһ куйган шикләрне үтәү. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля билгеләгән шикләрне үтмәү, шуның кысаларында эшендә калу. Һәм башыңны саклау дигәч, ягъни баш эшендәге булган бүтән әгъзаларыңны саклау. Күз булсынмы, күзеңне күз зинасыннан сакла. Колагың булсынмы, колагыңны төрле ялган, гайбәт, бузык сүзләрдән сакла, ишетмәсен. Телең булсынмы, телеңне тел гынахларыннан, нәмиме, сүз йөртү, гайбәтләрдән, ялганнардан сакла, шул тиешле була. Һәм шулай ук ишеңне, корсагыңны һәм ишеңә тоташкан һәр әгъзаны саклау тиешле һәммәбезгә дә. Ягъни харам ризыктан Аллаһ субханаһу ва тааля нинди дә булса ризыкны харам дип атаса, без аннан ерак торырга тиешбез. Харам кәсеп белән эшләнгән шул акчага алынган әйберләрдән һәм шулай ук корсагың, эшендәге йөрәгеңне саклау. Йөрәгеңне иманда саклау, күфрлектән ерак булу. Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсендә әйтә: "Иннас-сам'a вал-басара вал-фуада kullu zalika kullu ulaika kana anhu mas'ula" дип әйтә. Дөрестлектә колаклар, күзләр, йөрәк һәммәсе дә Аллаһ каршында җавап тотарлар дип әйтә. Һәм шулай ук эшкә тоташкан куллар, аяклар гынах эшләүдән сакланырга тиеш. Чөнки кыямәт көнендә Аллаһ субханаһу ва тааля кеше алдында җавап тотканда аның авызына мөһер куячак. Теле сөйләшмәячәк, авызы ачылмаячак. Бүтән әгъзалары, куллары булсынмы, аяклары булсынмы, күзләре булсынмы, бүтәнесе телгә киләчәк. Һәм бүтәнесе дә нәрсә эшләгәннәрен бәйнә тәфсилләп сөйләп бирерләр. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе һәммәбезгә дә мөрәҗәгать итеп әйтте: "Ике әгъзагызны саклагыз" ди. Ягъни кешеләр эшли торган, иң күп гынах кылына торган ике әгъзагызны саклагыз дип әйтә Пәйгамбәребез. Аллаһның аңа салават шәрифләре булсын әйтте:
кем ике яңагы арасындагы булган әгъзаны һәм ике аягы арасындагы булган әгъзаны сакласа, җәннәткә керә дип әйтә. Ягъни, әгәр дә зина гөнаһыннан саклансаң, җинес әгъзаңны сакласаң һәм тел гөнаһларыңнан телеңне сакласаң, сиңа җәннәт була. Аллаһ субханаһу ва тааля Ахзаб сүрәсендә әйтә: "Вал-хафизина фуружахум вал-хафизат вал-закирина Аллаһа касиран вал-закират а'адда Аллаһу лахум магфиратан ва аҗран азима." Җинес әгъзаларын гыйффәтлектә, рушеткәндә целомудрия, саклаучы ирләр һәм хатын-кызлар. Шулай ук Аллаһны еш искә алучы ирләр һәм хатын-кызлар, аларга Аллаһ гафу итүне һәм зур әҗерләрне әзерләп куйды дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә галимнәр әйтәләр: "Син ничек Аллаһка булсаң, ул да сиңа нәкъ шулай булачак" дип әйтә. Һәм шуңа күрә кем Аллаһны сакласа, аның куйган шикләреннән чыкмаса, әмерләрен үтәсә, тыйганнарыннан тыелса, Аллаһ та аны саклар җәмәгать. Сакланганны саклармын дип әйтә, һәм шуңа күрә шушы сүзләрне дөрес кабул итәргә кирәк. Һәм Аллаһның безгә карата булган саклавы ике төрле булырга мөмкин дип әйтә галимнәребез. Ягъни Аллаһ Тәгалә кешегә биргән саклавы ике төрле ди. Беренчесе, Аллаһ ул кешегә аның дөньядагы нигъмәтләрен саклар. Әгәр дә син Аллаһны сакласаң, аны хәтереңдә тотсаң, Аллаһ синең дөньядагы булган нигъмәтләреңне саклар. Ул синең тәнең булсынмы, сәламәтлегең булсынмы, гаиләң, балаларың, байлыгың булсынмы, һәммәсен Аллаһ Раббыбыз саклар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лаху муакибатун мин байни ядайхи ва мин хальфихи яхфазунаху мин амриллаһ." Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Аның, ягъни кешенең алдында баручы һәм артында баручы сакчы фәрештәләр бардыр." Сакчы фәрештәләр бар. Алар, ягъни фәрештәләр, Аллаһның әмре белән кешене саклыйлар дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Абдуллаһ ибн Аббас радиллаһу анһума бу аятны аңлатканда әйтә, ягъни алар, фәрештәләр, кешеләрне сакларга җибәрелгәннәрдер. Аллаһ Тәгалә ул фәрештәләрне кешеләрне сакларга җибәрде. Һәм әгәр дә кешегә тәкъдирендә язылган вакыйга килсә, ул вакытта ул фәрештәләр берәйбер дә эшләми. Алар саклый алмаслар, калдырырлар дип әйтә. Гали ибн Абу Талиб, Аллаһ аннан разый булсын, әйтте: "Кеше белән ди ике фәрештә бар ди. Алар аны тәкъдирендә булмаган куркынычлардан саклыйлар ди. Ләкин тәкъдирдә язылган берәр вакыйга килсә, алар кешене калдырырлар, чөнки язмыш, Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире якын килә алмаслык, үтә алмаслык бер калкандыр." Ягъни шит дип әйтә Гали ибн Абу Талиб. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең тәкъдирен бер ничектә үзгәртеп булмый дип әйтелә. Икенчесе исә Аллаһы Тәгаләнең икенче саклавы һәм ул иң бүйеге, иң мактаулысы, иң дәрәҗәлесе, Аллаһы Тәгалә бу дөньяда кешенең иманын саклар, кешенең динен саклар. Һәм бу дөньяда яшәгәндә аның иманы төрле шөбһәләрдән, шикләрдән, адашудан сакланыр. Аны төрле шәһвәт, харамнардан Аллаһ Раббыбыз саклар һәм аның дине саф, чиста булыр. Хәтта аның үлеме килеп җиткәндә дә, әҗәле килеп җиткәндә дә Аллаһ Раббыбыз саклавы белән аны иманлы хәлдә ахирәткә күчерер. Әйе. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ушбу дуганы кыла иде. Эй Аллаһ, мине басып торганда ислам белән сакла. Утырып торганда мине ислам белән сакла. Ятып торганда мине ислам белән сакла. Һәм миңа каршы эш эшләүдә дошманыма да, көндәшемә дә җавап бирмә дип дуга кыла иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям.
Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә ислам белән сакласын. Я Аллаһ, һәммәбезне дә ислам белән сакла. Безне иманда ныклы кыл, адашудан, харамнардан безне ерак кыл. Һәм безне кыямәт көнендә син разый булган хәлдә каршыла. يا رب العالمين آمين يا رب العالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.